Сезгә актуальләштерү өчен шушы теманы сайладым. Ашаган малда өмет бармы, яки нәрсә ашаган малда өмет бар? Ничек безнең ашаган ризыклар безнең организм эшчәнлегенә һәм баш миенә ничек тәэсир итә? Безнең иң беренче менә шуны әйтеп үтәсем килә. Безнең организм күзәнәкләрдән төзелгән булуы бер кеше өчен дә сер түгел. Һәм бу күзәнәкләр саны 10,000 триллионнан 100,000 триллионга кадәр дип исәпләнә. Әгәр дә моны аңлар безгә җайлырак кабул итерлек булсын өчен шундый бер чагыштырма бар. Әгәр дә шундый прибор булса, секунд сайын бер тапкыр суга торган. Ул прибор безнең күзәнәкләр саны кадәр сукса, һәр секунд сайын 1-2 миллион ел буе сугып торга кирәк булыр иде. Шул кадәр күп күзәнәк безнең организмыбызда. Һәм алар һәм һәрбер бу күзәнәк бик читен, бик авыр катлаулы итеп төзелгән. Мин үз вакытында университетта укганда 2нче курсның беренче лекциясын башлап җибәргәннәр иде шундый чагыштыру белән, һәм ул минем бик нык күңелемә кирип калды. Әгәр дә алсак дөньядагы иң зур һәм иң яхшы итеп эшләнгән шәһәрне, иң күп кешеле, мәсәлән, мин бу чыгыш өчен махсус карадым, ул Китайда ике шәһәр, 25 миллионлык һәм 30 миллионлык ике шәһәр бар. Һәм аларның исәпләсәк, бүтән бу йортларын, бүтән шул миллионлаган кешеләр өчен, бүтән менә бу юлларны, бүтән бу развязкаларны һәм транспорт системасын, метро җир астында йөри торган һәм поездлар, минут сайын һавага менә һәм төшә торган самолетлар булган аэропортлар һәм шулай ук җир астында булган безгә күренмәгән канализация, су китерү, газ белән тәэмин итү, электричество белән тәэмин итү, һәрберсен санасак, менә шушы иң зур, иң яхшы технологиялар кулланып эшләнгән шәһәр безнең бер күзәнәгебездән гадирәк төзелгән. Безнең организмда менә нинди зур сон иде, нинди күп ноллы, шундый күзәнәкләр, шуның хәтле күзәнәк һәм аларның һәрберсе менә шушы бер шәһәрдән читенрәк итеп төзелгән. Димәк, бездәге процесслар тагын да катлаулырак. Мин менә бу юлга карап торганда да минем башым эшләми, ничек моның бөтенесен ясап бетергә кирәк булган һәм бөтенесе шунда бер-берсенә камачауламыйча йөрсеннәр дип. Безнең күзәнәкләрдә бу процесслар тагын да катлаулырак эшләнгән. Һәм үзе айрым шундый бер катлаулы система булган күзәнәкләр эшләп туру, аларны үзара бер функцияны үтәүче тукымага берләштерү һәм шул тукымалар органнар составына керү безнең барлыгыбызны, яшәешебезне, сәламәтлегебезне тәэмин итә. Алар яхшы эшләгән вакытта без үзебезне яхшы хис итәбез, без гомумән кеше, безнең тәнебез төзелә. Һәм анатомия курсында именно менә органнар системасының ничек эшләве, органнарның ничек эшләве бер ел дәвамында өйрәнелә. Ул бу лекциялар кысаларына сыя алмый. Анда да бик катлаулы бәйләнешләр. Хәзер мин бу чагыштыруны, алдагы чагыштыруны күзәнәк турында гына аңлаткан идем. Органнарның үз эчендә һәм үзара шулай ук бик катлаулы бәйләнешләре бар. Һәм безгә тәнебез яхшы функциональ хәлдә булсын өчен күзәнәкләребезнең, беренче чиратта күзәнәкләребезнең яхшы дәрәҗәдә эшләвен тәэмин итү әлбәттә зарури. Һәм бу әлбәттә безнең организмга кергән матдәләр белән бәйле. Безнең организмыбызга һавадан төрле әйберләр керә. Тәнебез белән
тәнебез белән тәэсирдә булган һәрбер әйбердән, судан, киемнәрдән, һәрбер асбаптан безнең организмга һичшиксез төрле матдәләр керә. Ләкин беренче чиратта минем бүгенге тема ул ашау турында. Ничек безнең әлбәттә ашау безнеге иң күп күләмдә керә беренчедән, һәм ул бик нык тәэсиргә ия. Монда тагын бер, конечно, әйберне әйтеп үтәргә кирәк, ул генетик безнең үзенчәлекләребез. Һәрберебездә генетик үзенчәлекләр бар. Бер үк әйбер bir кеше өчен, бер кешенең организмы өчен бер төрле тәэсир итсә, икенче кешенең организмы өчен башка төрле тәэсир итә. Һәм менә әйтеп китергә, монда тагын әле эпигенетика дигән сүз дә бар. Ул эпигенетика аңлата бездә булган геннар кулланылачакмы, кулланылмаячакмы, алар да тыштан кергән әйберләр белән бәйле. Димәк, кайбер безнең организмга кергән әйберләр безнең геннардагы информацияның кулланылуына сәбәпче була яки кулланылмауына сәбәпче була. Димәк, бу тагын ашауга, тыштан кергән әйберләргә шул исәптән ашауга кайтып кала. Һәм безнең ашауны карасак, нәрсә без ашыйбыз, нәрсә белән тукланабыз, бөтен ризык төп 3 төрле туклыклы матдәдән тора. Ул аксым, ул майлар һәм ул углеводлар яки шикәр кушылмалары. Һәм әгәр дә аларның бик күп инде, әлбәттә, бик күп функциялары бар. Без менә, мәсәлән, әйтеп китик, энергетик функция. Аны кем анатомияны күптән түгел укыган хәтерлидер. Алар барысы да безгә энергия бирәләр. Аксым һәм углеводлар бер тирәдәрәк күләмдә, майлар күпкә күбрәк бирәләр. Һәм ул яктан караганда зур аермасы юк кебек. Ләкин шулай да, мәсәлән, углеводларның тиз углеводларга һәм әкрен углеводларга бүленгәне беләсездер дип уйлыйм. Тиз углеводлар алар безнең организмда шикәр күләмен тиз арттыралар, тиз вакланалар кичкенә молекулаларга, глюкозаларга. Катлаулы, әкрен углеводлар алар әкрен генә глюкозаны чыгаралар һәм канда тиз күләмдә глюкоза дәрәҗәсе күтәрелми. Бу шул ягы белән дә әһәмиятле. Кайбер кеше өчен бу бернинди куркыныч та тудырмый. Ул гомер буе шулай яши, нәрсә тели яши, ул аңа берни тәэсир итми. Кайбер кешедә ул аның генетик үзенчәлекләренә карап, ул кайчанда булса сахар, шикәр диабеты китереп чыгарырга мөмкин. Һәм андый кешеләр өчен нинди күләмдә һәм нинди углевод ашаганы, мәсәлән, бик әһәмиятле булачак. Энергетик функциясын гына карасак та. Әгәр дә карасак, нинди шушы файдалы матдәләр, шушы туклыклы матдәләр нинди организмыбызда нинди структуралар төзи, шуны карап китәчәкбез. Бу күрсәтелгән монда бер кисәге генә зур бер битнең, анда күрсәтелгән бәйләнешләр бер күзәнәк эчендәге реакциялар, ферментлар һәм башкалар. Бу аның 5тән 1 өлешедер дип уйлыйм. Һәм монда да күрсәтелгән бер күзәнәк, ничек ул безнең органнар тәшкил итә. Бу да гадиләштерелгән рәсем иде. Һәм менә монсы, мәсәлән, безнең һәрбер күзәнәкнең мембранасы. Безнең һәрбер күзәнәк шундый шул триллион күзәнәк, һәрберсе шундый миллион бик күп, белмим, ничә хәтта молекулдан торган мембранадан тора. Мембранага ия. Һәм бу мембраналар, менә монда күрәсез, шушы молекулалар, ул май молекулалары. Кем 9нчы класста һәм әзрәк өстәрәк яхшы хәтерлидер. Бу май молекулалары. Һәм аларның май молекулалары ике катлам булып урнашканнар шулай. Һәм һәрберсе шундый 2 койрыклы. Ул койрык
май кислотасы дип аталадыр, инде жирный кислоты дип атала, май кислотасы. Һәм аларда төрле составлы булалар. Мәсәлән, баш миендә бер төрле шу май кислотасы, мәсәлән 60%, шул ук май кислотасы икенче бер органда 30% булырга мөмкин. Ул да безнең организмыбызда төрлечә була һәм ул бик зур әһәмияткә ия. Ул мәсәлән бу мембран, мәсәлән эритроцитлар безнең кан тәнчекләре, гемоглобинны йөртә торган, кислород йөртә торган. Аларда күбрәк, аларга бик мөһим кечкенә генә кан тамырларына сыяр өчен шундый йомшак мембрана булу, шундый бүгелә алу, мәсәлән. Аларда бер төрлеләре күбрәк була. Һәм икенче күзәнәкләрдә, мәсәлән, баш миендә икенче төрлеләре күбрәк була. Бу бик зур әһәмияткә ия, шулай ук. Һәм бу безнең нинди менә шулай ук холестерин молекуласы, күп кеше аны бары тик начар яктан гына ишеткән. Холестеринның югары булуы белә, һәм югары булырга мөмкин булуын, ул ширләр белән бәйле булуын белә. Ләкин ул холестерин молекуласы да безнең организм өчен бик кирәк. Мәсәлән, аннан безнең тәнебездә витамин D барлыкка килә. Витамин D ул иммунитет өчен бик әһәмиятле, һәм шулай ук кальций әйләнеше өчен бик әһәмиятле. Һәм демәк, холестерин молекуласы булмаганда бу витамин D барлыкка килә алмый. Һәм күп кенә гормоннар майлардан ясалган. Бу бөтенесе безгә нинди ризык ашавыбыз, нинди углевод, нинди май ашавыбыз, нинди аксым ашавыбызга игътибар бирергә кирәклекне аңлата. Шулай ук аксымга кагылсак та, мәсәлән, кайбер аксымга бай ризыкларда ул борчак, чечевица, хәтерләмим, фасоль кебек ризыкларда, мәсәлән, метионин юк. Ул аксымның төзи торган бер молекула. Башка төрлеләрдә икенче, башка ризыкларда икенче аминокислоталар булмаска мөмкин. Алар бөтенесе бергә төзиләр безнең организмыбызда төрле, мәсәлән, антитәнчекләр, ширләрдән саклый торган. Мәсәлән, ферментлар бик һәрбер күзәнәктә күп күләмдә була торган. Һәм буларны, мәсәлән, вегетарианец булган кешеләргә һичшиксез белү кирәк, чөнки аларны, әгәр дә алар алмыйлар икән ит ризыкларыннан, аны ничектер өстәмә рәвештә алырга кирәк. Һәм менә мин иң кызык әйтеп үтәргә теләгән мисал, ул әйтеп үтәргә теләгән әйбер, ул бик күп молекулалар безгә менә мондый түгел, ә башка төрле эффектларга да ия. Мәсәлән, безнең һәрбер нерв күзәнәкләре эшчәнлегенә тәэсир итүче, аларның эшен яки көчәйтүче, яки әкренәйтүче бар шундый нейромедиатор дигән молекулалар. Нейромедиаторлар безнең һәрбер нерв күзәнәгенә тәэсир итә. Нейромедиаторлар була төрле. Шул исәптән бар эндорфин дигәннәре, ишеткәнегез бардыр бәлки. Эндорфиннар, алар, мәсәлән, авыртуны әзәйтәләр, тынычландыру сәләте дә бар аларның. Шундый, мәсәлән, эндорфиннарның күп күләмдә булып чыгарылуы, ул хатын-кызның бала тапкан вакытында ачыкланган булганы. Һәм шулай ук озын дистанцияларга йөгергән спортсменнарда зур шул күп иттереп эндорфин бүленеп чыгу ярдәм итүе ачыкланган. Шулай ук шул ук эндорфиннар бәйләнешкә керә торган күзәнәкләр, аларны күзәнәк танып үзенә кабул итсен өчен нерв күзәнәгендә бар рецепторлар. Аларны таный ала торган эндорфиннарны опиатный рецепторлар дип аталалар. Шул опиатный рецепторлар, мәсәлән, шул ук рецепторлар белән морфин дигән әйбердә бәйләнешкә керә. Аларның шул бер үк рецепторлары, морфинның һәм безнең организмыбыздагы эндорфиннарның. Ләкин безнең организмдагы эндорфиннарның көче 200 тапкыр күбрәк морфинга караганда. Без аларның һәр вакыт кулланабыз.
шундый ниндидер экстра очракларда бигрәк тә. Һәм менә кызыклы факт, бодай аның сыйфатын билгеләүче, аның ябыштыру сәләтенә ия булып, кабарта ала торган, ипине кабарта ала торган әйбер, ул глютен дигән бер аксым. Глютенның бер метаболиты ул глютеоморфин. Глютеоморфин, димәк морфин сүзе бар, ул да шул ук опиат рецепторлары белән бәйләнешкә кереп, аларга шундый ук эффект бирә. Һәм шуңа күрә бу рецепторлар гомумән алар ияләшү сәләтенә ия, алар үзләре белән бәйләнешкә кергән әйбергә ияләшәләр. Һәм шулай ук димәк, глютеоморфин да үзенә ияләнү барлыкка китерә. Һәм бу кешенең төрле кабарып пешкән матур тәмле әйберләрне ашарга һәрвакыт теләге булуын аңлата да инде. Шул ук шушы молекулага охшаган казеоморфин дигән молекулада ачылган, ул сөт аксымыннан барлыкка килә безнең организмыбызда. Менә балаларга, еш кына кичкенә балаларга кич белән сөт эчеп йокларга торалган, сөт эчеп ятырга киңәш ителә. Бу да шул тынычландыру сәләте менә шуңа корылган. Һәм бу әйберләр, булар барысы да безнең ашаган ризыкның төрө, сыйфаты, ничек безнең организмыбызга тәэсир иткәненең кичкенә генә бер мисаллары. Бу шуның әйтеп үтәргә теләвем, без бер шундый сүз бар, әйтем бар, миңа бик ошый торган. Мы есть то, что мы едим. Без үзебез нәрсә ашыйбыз, шуннан торабыз дигән сүз инде. Һәм шулай ук миңа ошый, без шул нәрсә без уйлыйбыз. Һәм мин буларны берләштереп әйтер идем. Без нәрсә ашыйбыз, һәм нәрсә уйлыйбыз, шуннан торабыз килеп чыга. Шуңа күрә уйлаган уйларыбызны һәрвакыт фильтрдан үткәрү кирәклеген һәрбер кеше белә. Шулай ук ашаган ашауларыбызны да безгә ниндидер зур эффекты барлыгын, аларда дару кебек үк тәэсир итәргә мөмкинлеген, яхшы якка һәм начар якка тәэсир итәргә мөмкинлеген уйларга киңәш итәм, чакырам һәм укучыларга анатомия курсын бик җентекләп өйрәнергә тәкъдим итәм. Рәхмәт.